7-нче бүлек. Көннәр үз нәүбәтләрендә үтә тордылар. Өй каршындагы кайын яфракларына инде алтын йөгерде. Җәй буе ял итеп, көз җыйган студентлар яңадан җыелдылар. Алар белән бергә карт Казанда яшәреп киткән кебек булды. Хәбир үзенең йөрәгенә ут булып кадалган кешене эзләргә тотынды. Казанда әллә ничә вуз, аларда әллә ничә мең студент. Шулар арасыннан бары тик исеме генә билгеле булган кызны табу җиңел эш түгел. Әлбәттә, Хәбир аның үзәк китапханәгә килүен көтә алыр иде, бәлки ул аны урамда да очратыр иде. Ләкин ул көтмәде һәм көтә дә алмады. Ул аны эзләде. Ул аны Зөһрә кыз булып айга менсә дә эзләп табар, айга юл салып җиргә алып төшәр иде. Һәм ул аны тапты. Мәдинә медицина институтында укый булып чыкты. Соңра Хәбир аның педиатрия факультетының 2-нче курсында укуын, фамилиясында, нинди урамда, кайсы йортта торуын да белде. Мәдинә Казан кызы иде. Хәбир аның үзе белән бер шәһәрдә яшәвенә сөенде дә, шул ук вакытта җәй көне эзләп тапмауын уйлап көенде дә. Анасы тарафыннан артык иркәләнүче, башка туганнары булмаган атасыз балалар үсеп җиткәч, еш кына эштән тынучан булалар. Алар үзләренең балалык шатлыкларын һәм кайгыларын гадәттә бер катлылык белән анасына сөйләсәләр дә, егет булгач, андый балаларның холыкларында 180 градуска борылыш ясала. Алар үзләренең уйларын, бигрәк тә мәхәббәт белән бәйләнешле кичерешләрен аналарыннан яшерәләр. Үз тиңдәшләре арасында исә йөрәкләрендәге иң кадерле серләре урнашкан якыннары да булмый аларның. Шуның өчен алар үз дөньячыкларына йомылалар, үз кабыкларына төренәләр. Хәбир дә шуларның берсе иде. Ул үзенең хәлен бер кемгә дә сөйләмәде, берәүдән дә киңәш сорамады. Мәхәббәтне чит кешеләргә белдерергә ярамаган, йөрәкнең иң яшерен почмакларында сакланырга тиешле нәрсә дип уйлады ул. Ул Мәдинә белән очрашу һәм танышу юлларын эзләп баш ватты. Ниһаять, аңа гашыйк кешеләрдә сирәк очрый торган шактый акыллы уй килде. Ул Мәдинә белән танцы кичәсендә танышырга булды. Элек ул ике кешенең кочаклашып, бер урында тапануларын, бөтерчек шикелле вальс әйләнүләрен гомумән аңламый иде. Хәзер ул моның серенә төшенде. Яраткан кешең белән вальс әйләнүдән дә рәхәтрәк нәрсә бар микән соң ул дөньяда? Синең кулың аның аркасында. Аның учы синең учыңда. Аның чәчләре синең чәчләреңә урына. Син аның ничек тын алуын ишетәсең. Аның сулышын сулыйсың. Хәбир танцы мәктәбенә йөри башлады. Баштарак һич килеп чыкмады. Ул баланыслар, ул галопсыйлар аның өчен яулап ала алмаслык тау түбәләре булып тоелды. Ләкин ул башлаган эшен ташламады. Йөрүде. Күз терәп көтеп алынган көн җитте. Кырынып, иң яхшы киемнәрен киеп, Хәбир медицина институтының тулай торагына китте. Маяковский урамына урнашканга күрә, шәһәр яшьләре Маяковка дип йөрткән бу торакның клубында шимбә сайын танцылар булуын Хәбир бик яхшы белә иде.
Клуб яшьләр белән тулы булып чыкты. Хәбир уңлы-суллы йөреп Мәдинәсен эзләсә дә, таба алмады. Сөмсүре коенып, инде кайтып китәм дип торганда гына, ул Мәдинәнең иптәш кызын күреп алды. Хәбирнең башына уй килде. Ни өчен башта шул кыз белән танышмаска? Һәм ул кызны вальска чакырды. Фестиваль шырпысы кебек кенә нечкә, бер туктаусыз танцевать итәргә яратучы үз-үзен тотышында, кылышларында ниндидер нәзакәтлек саклый белүче бу кыз Фәһимә исемле иде. Ул кичә буе Хәбир белән танцевать итте. Соңыннан Тулай торакның 5-нче катындагы бүлмәсенә озатып куйгач, киләсе шимбәдә клубка төшәрсез бит дип сорагач та, бер сүзсез риза булды. Хәбир тагын килде. Тагын Фәһимә белән танцевать итте. Ул үзенең кызлар күзе төшәрлек булуы, Фәһимә белән булган минутларны бишара кыз өчен кыйммәткә төшү ихтималы турында уйлап та карамады. Фәһимәне исә бүген аксыз очрашулар ялыктыра башлады. Аның яшь, шибәр музыканттан иркәләнесе, күкрәгенә башын куеп, җаннарын иретеп җибәрерлек татлы сүзләр тыңлыйсы. Ниһаять, тулышып торган иреннәреннән үбәсе һәм дә үзенең үбеләсе килде. Хәбир буларның берсен дә эшләргә тырышмады. Аны икенче нәрсә борчыды. Ни өчен бу кичәләрдә Мәдинә юк? Бер кичне Фәһимә бүлмәсе янында юк-барны сөйләшеп торганнан соң ул сүз кузгатты. Мин синең бер иптәш кызыңны беләм. Хәтерегездәме, сез аның белән марксизм өйрәнгән идегез үзәк китапханада? Мәдинәме дип сорады Фәһимә. Әйе. Ул минем дустым. Без бер группада укыйбыз. Фәһимәнең сөенеченнән нишләргә белмәгәнлеге, димәк, ул аны шул вакыттан бирле белә. Димәк, ул аңа гашыйк. Ләкин ник ул шундый кыюсыз? Сез әйтегез әле, ник ул кыз клубка йөрми? Танцевать итә белмим әллә? Белә. Ул сирәк йөри, бәйрәмнәрдә генә. Ул клубка йөрергә яратмый. Сез мине шул Мәдинә белән таныштырырсызмы? Фәһимә кинәт сискәнеп китте. Нигә ул сезгә? Миңа кирәк иде ул. Хәбир уңайсызланып аска карады. Аның Фәһимәгә әйтәсе сүзләре әйтелеп бетте. Фәһимә әйтәсе сүзен таба алмый йөдәде. Ул еш-еш сулады, бурын яфраклары бер күтәрелде, бер төште, уңайсыз һәм авыр сүзсезлек башланды. Ул шактый озак дәвам итте. Аннан Фәһимә телгә килеп, әллә сез шуның өчен генә минем белән таныштыгызмы? Хорошо. Аның күзләре күкле-яшелле очкыннар сипте. Нет. Нет ее. Вы ей не нужны. У нее жених есть. Кара син аны.
минем белән шаярырга уйлаган. Сез гафу итегез, диде Хәбир аны бүлеп. Мин сезгә бер нәрсә дә вәгъдә итмәгән идем шикелле. А то, что 3 месяца меня преследовали, со мной танцевали, это что, просто так? Ради шутки? Нет, я вам не девчонка. Я вам... Хәбир медиклар клубына йөрүен сүрелде. Ләкин Мәдинәгә булган мәхәббәте сүрелмәде. Ул институтта аның дәресләренең расписаниесын күчереп алды. Әле дәрескә барышын, әле кайтышын согалап очраткалап торды. Шатнама суыкларда, карлы бураннарда Мәдинәне көтеп торганда, ул эшеннән менә хәзер каршысына чыгам да, мин сезне яратам. Әйдәгез таныш булыйк. Минем исемем Хәбир дип әйтәм дип уйлады. Ләкин Мәдинәне күргәч, ул ниятләрендә икеләнә башлады. Мәдинә аңа якынлашкач, ул ният бөтенләй юкка чыкты. Мәдинә аның яныннан узып кына китә. Ул Хәбиргә карамый да, аның дөньяда яшәүшендә эше дә юк. Хәбир дә Мәдинәгә күтәрелеп карарга кыймый. Бөтенләй икенче якка китә дә бара. Эсселе суыклы булып узып китә. Бары берничә адым үткәч кенә ул борылып карый. Мәдинә артыннан йөгерә һәм институтка, я булмаса өенә кереп калганчы ияреп бара. Шәһәр кырыендагы урамнарның берсенә урнашкан тәбәнәк өй аңа керүе мөмкин булмаган җәннәт сарае кебек. Өй алдындагы кечкенә бакча җәннәтнең 9-нчы бакчасы иде. Шул өйдә торучы, шул бакчада йөрүче Мәдинә җир йөзендәге иң гүзәл зат. Шул затны очрату, сиздерми генә аның артыннан ияреп бару һәм өй алдындагы рәшәткә ярыгыннан тәрәзгә күз салу Хәбир өчен тиңе булмаган зур шатлык. Шул очрашуларны үзенә ул бәйрәм итте. Шул бәйрәмнәрне көтеп яшәде.